Кәрим Тинчурин театры бинасы Татарстан Республикасының мәдәни мирас объекты булып тора. Бина шәһәр үзәгендә, Казанның иң гүзәл почмакларының берсендә тарихи биналар рәтенә урнашкан. Бинаның 170 еллык тарихы бар. Мин хәзер сезне тарих дөньясына, музейга чакырам. Музейда тамашачылар өчен очрашулар, кичәләр, тарихи мәдәни экскурслар уза. Шулай ук биргә кергән тамашачы театрның үткәне, данлы тарихы, театр тормышында яктыс калдырган шәхесләрнең тормыш юлы, иҗаты белән таныша, һәм инде артистларыбызның биредә шәхси әйберләре дә урын алган. Аларны да күрергә мөмкин. Музейның бу бүлегендә репертуарда барган афишаларны, программаларны, бутафория әйберләрен һәм артистларыбыз киеп уйнаган костюмнарны күрергә мөмкин. Менә янәшәдә генә Исламия Мәхмүтова костюмы, Наил Шәйхетдинов костюмын күрә аласыз. Һәм инде бу бүлектә башка артистларның да костюмнары урын алган. Бу бүлек Кәрим Тинчуринның тормыш юлына, иҗатына һәм гаиләсенә багышлана. Биредә Заһидә ханым тапшырып калдырган шәхси әйберләрне без кадерләп саклыйбыз. Биредә доклад комедиясеннән авторның кулъязмасын 1925 елда язылган Сүнгән йолдызлар китабын, авторның эш кәгазьләрен, эш әсбапларын, сәгатен, күн папкасын күрергә мөмкин. Һәм күптән түгел генә бүләк иткән бинокль белән дә танышырга мөмкин.